MTV. Xayrlı günler dostlarım. Яңа 2020 елга барып бер генә көн калып бара. Мөгаен сез инде күңелле мәшәкатьләр белән мәш киләсездер. Шул арада мин Рамил Шәрәфиев узып баручы 2019 елның иң кайнар хитларын яңадан бер карап узарга тәкъдим итәм. Ленара Баталова килгәндә кочакла җыры бер ишетүеннән күңеленә ятышлы булган. Дусы Оксана Ильев җибәргән берничә җыр арасында нәкъ кочакла җыры булган да инде. Җырны беренче тапкыр ишеткән көненнән җырлый башлаган һәм шул ук минутта Ленарның иң яраткан җырлар исемлегенә дә кирип калган. Бүген Ленара кочакла җыры белән 2019 елның иң кайнар хит исеменә дә лаек. Кояшның беренче нурларында, шелтірәп аккан чишмә суларында, күктәге болытлар агышында, күрәм синең йөзеңне, алчыган җәйге көн авышында, колак сал моңлы җил тавышына, сиңа дип язылган җырларымны, тыңлайым күзеңне. Ерактан ераклардан килеп, тынгысыз төшләремне бүлеп, яндыр мине, яндыр көчле, көчле учакта. Күзләремнең ышкыннарын күреп, өшегән учларымнан үбеп, кочакла мине зинһар, тизрәк кочакла. Киләм дисәң, әгәр булык дисәң, тормыш юлын бергә узык дисәң, сөюемнең көчле дулкынына, ялкынына син түзгенә, серләремне сиңа тапшырырмын, үткәннәрне читтә калдырырмын, сиңа дип язылган җырларымны, тыңла карап күземә. Ерактан ераклардан килеп, тынгысыз төшләремне бүлеп, яндыр мине, яндыр көчле, көчле учакта. Күзләремнең ышкыннарын күреп, өшегән учларымнан үбеп, кочакла мине зинһар, тизрәк кочакла. Кочакла син мине, кочакла мине. Ерактан ераклардан килеп, тынгысыз төшләремне бүлеп, яндыр мине, яндыр көчле, көчле учакта. Күзләремнең ышкыннарын күреп, өшегән учларымнан үбеп, кочакла мине зинһар, тизрәк кочакла. Мәхәббәт дуэтының мәхәббәттән аермасын җыры 13 елдан артык иҗат ителгән. Халыкның яратканын күреп, ишетеп, парлы дуэтыбыз бу җырга яңа сулыш биреп, яңадан тамашачыларга ишеттерик, күрсәтик дип җырны яңартып клипта төшерергә карар кабул иткәннәр. Һәм җыр янәдән уңышка ирешкән, инде бүген дә алар иң кайнар хитлар рәтендә. Әйдәгез клипларын да исебезгә төшереп, янәдән бер карап китик. Үпкәләмә авыр сүзләр әйттең дип, Назлыгын әйтергә дә була бит. туры сүзне җаным дөрес аңла син. Андый сүздән миңа никтер кыен бит. Йөрәк
Киләчәккә ак бәхетләр тик юрар. Бәхет юлы урап үтсен кайгыны, мәңгелеккә аермасын, я Аллах. Мәхәббәттән аермасын, я Аллах. Белмим нигә сиңа бик тиз үпкәлим. Синең күңел бигрәк иркә бала күк. Иркә бала яхшы сүзне аңлый бит. Туры сүзне якын итеп әйтүе, үпкәләү йөрәгемә кагыла. Андый чакта кыен минем җаныма, бик яратып сиңа гашыйк булганга, гел-үпкәләп сабырлыкны сынама. Йөрәгеңнең сабырлыгын тик җыйма. Кадерледән кадерле бит син миңа. Киләчәккә ак бәхетләр тик юрар. Бәхет юлы урап үтсен кайгыны, мәңгелеккә аермасын, я Аллах. Мәхәббәттән аермасын, я Аллах. Йөрәгеңнең сабырлыгын тик җыйма. Кадерледән кадерле бит син миңа. Киләчәккә ак бәхетләр тик юрар. Бәхет юлы урап үтсен кайгыны, йөрәгеңнең сабырлыгын тик җыйма. Кадерледән кадерле бит син миңа. Киләчәккә ак бәхетләр тик юрар. Бәхет юлы урап үтсен кайгыны, мәңгелеккә аермасын, я Аллах. Мәхәббәттән аермасын, я Аллах. Азалиянең җаныкаем җыры күпчелек тамашачыларыбызның күңелләренә кереп калгандыр мөгаен. Әлбәттә, башкача булырга да мөмкин түгел. Ул әле 2019 елның иң кайнар хиты булып кына түгел, ә иң затлы клиплар исемлегенә дә кергән. Шулай да Азали клип төшерүнең бәясен сер итеп саклап, төгәл бәяне әйтмәде.
Deep House стилен татар эстрадасына керткән Илназ Сафиуллин бүген мине ярат җыры өстендә төннәрен йокламый эшләгән. Әлбәттә, минем дусларым янымда булмаса, алар миңа булышмаса, җыр булай әйбәт килеп чыкмас иде. Минем башыма берәр уй керде икән, мин ул эшне башкарып чыкмыйча тынычлана алмыйм ди җырчы егетебез. Зур күләмле эшләрен Илназ әлбәттә клипсыз калдыра алмаган. Әйдәгез клипны карап, эшләренә бәя биреп үтик. Гаепләмәсин назлы уйларымны, гаепләмәсин назлы кулларымны, каршы килмәсин утлы ялкыныма, син каршы килмә. Бу ялкында бергә яный кил яныма, кашма син кайнар хыялыңа. Без очабыз бик татлы гынах юлдан, һәм яланга җаным минем учларымда, син ян бүген минем кочагымда. Син минем уйларымда, син минем хыялымда, бул бүген син янымда. Кара күзләремә, кара үзәгемә, алар тери сине күкрәгемә. Сөю кушагында, кайнар кушагымда, терәп булырсың син теләгемә. Бүген тыңла мине, бүген ишет мине, һәм кабат-кабатла сүзләреңне, шашып мине ярат. Бүген син минеке, бүген мине ярат. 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 Мин синең уйларымда, мин синең хыялымда, бул бүген син янымда. Кара күзләремә, кара үзәгемә, алар тери сине күкрәгемә. Сөю кушагында, кайнар кушагымда, терәп булырсың син теләгемә. Бүген тыңла мине, бүген ишет мине, һәм кабат-кабатла сүзләреңне, шашып мине ярат. Бүген син минеке, бүген мине ярат. Кабат-кабатла сүзләреңне, яшермә син, яшермә күзләреңне. Санап кына сулышыңны мин оныттым бит. Мин яңадан жуйдым синле булмышымны. Ләззәтенең килә кабат ишетәсең. Без ике ут, ике гөнаһ фәрештәсе. Бу мәхәббәт мизгеллекме, мәңгелекме, син ашыкма бүген. Яңадан син минеке, бүген мине ярат. Назлы уйларымны, гаепләмәсин, назлы кулларымны, каршы килмәсин, утлы ялкыныма, син каршы килмә. Калчы янымда бүген мине ярат. Ләйлә Галиева гомумән мизгелләр җырын яратмаган һәм бу җырны җырламыйм дип кичектереп барган. Шулай да 1 ел узгач иренең сүзләрен өстенлек алып, җырга аранжировка ясатып, җырны яздырып, клипны төшергәч кенә Ләйлә җырга карата мөнәсәбәтен үзгәрткән һәм бүгенге көндә иң яраткан җыры булып карала икән.
illerini soğunup kütəbiz Ömürler sizilmi üte Yüreklerini ernetip ütüp Kimlerdir мәңгелекке китер Yoktu dünyalarga bir tuğaş Yeşerge idi duyganışı Yoktu dünyalardan kim duygan Yeşet Xudoy yüzleri tulganışı Takdirler yazılgan mangayga Urab ötep bulmay yazmışına Бәхет үшін жерге туғаныбыз Гүлге көмер үшін тұрмышына Йоқты дүнияларға бір туғаш Ешерге еді туйған үшін Йоқты дүниялардан кім туйған Ешет Xudoy yüzleri tulganışı Barır yolumuz yoktu bulasın Bitmesin dünya meşakkati İsen sağ bulganda tuğanlar Yaşaularning şunda rahati Yoktu dünyalarga bir tuğaş Yeşerge edi tuyganışın Yoktu dünyalardan kim tuygan Yeşet Xudoy yüzleri tulganışın Yoktu dünyalarga bir tuğaş Yeşerge edi tuyganışın Yoktu dünyalardan kim tuygan Yeşet Xudoy yüzleri tulganışın Yoktu dünyalardan kim tuygan Yeşet Xudoy yüzleri tulganışın Әрем әші жырының тарихы 2000-ші еллардан башланып кете. Юбилей кешесінде Рамил шушы жырны ишетеп, көңіліне кіріп қала. Ни исемен, ни киген, ни жырлаушысын истә калдырмыйча, бары әрем әші сүзләрен генә хәтеренә кіріп қала. 16 ел үткәч, ниһаять шушы жырны янәдән юбилей кешесендә ишетә. Мөгаен бу язмыштыр дип шушы жырга замандаш аранжировка эшләтә һәм инде хитлар рәтенә кертеп җибәрә. Yine katışır misin? Düşen şaban bılında Suygan yarım vəqdə birdi Özü kilmi xamanda Eşi eşi ermeşi Şu ermeye eşi Yirken aman yüreğime Erni denge eşi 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 ermeşi Şu ermeye eşi Sizin kıydada ürüşü Dağda gideme eşi
Tahta idimi etçi Ufukta şafak olsun Ketken minutlar jitken Şeşlerini şeşke beyleşir Meyleşer vakit jitken Eşi ermeşir Şu ermeye elşir Yirken haman yüreğimi Ermiden ye elşir Eşi ermeşir Şu ermeye elşir Sizin kıydada gülüşür Tahta idimi elşir Xudoy ishlikni yarata deb yo'qqag'ini aytmaylardir. Alsu ham Azat Fazliyevlarning Agar seni ishratmasam jiri da 3-chi taqir tinglangach qina ko'ngillarni yotgan. Hali shuning bilan gina bu tarix bitmay. Jirning sirli yoqlari da bor. Shushu jirni tinglab ayrilishuv darajasina yetgan porni yori yali seni ishratdim ayda unutiq borinda degan so'zlari g'aylani saqlab ta qolgan. Eğer seni aşıratmasam yaradanım ne ikanin bilemez idim. Eğer seni ışıratmasan min ülgenişim bir kimniden siymez idim. Eğer seni aşıratmasam min baxtni bir qo'yshanda topamaz idim. Eğer seni aşıratmasam tonlarimda motor bo'lib otmas idim. Eğer seni ışıratmasan min baxtni bir qo'yshanda topmas idim. Eğer seni ışıratmasam tonlarimda motor bo'lib otmas idim. Eğer seni aşıratmasam kimler meni şuşu diglesi yer edi. Eğer seni ışıratmasam kimler şulay benim işim yanar idi. Eğer seni aşıratmasam min baxtni bir qo'yshanda topamaz idim. Eğer seni aşıratmasam tonlarimda motor bo'lib otmas idim. Eğer seni ışıratmasam bir baxtni bir qo'yshanda topmas idim. Eğer seni ışıratmasam dağlarımda motor bo'lib otmas idim. Eğer seni ışıratmasam bir baxtni bir qo'yshanda topmas idim. Eğer seni ışıratmasam dağlarımda motor bo'lib otmas idim. Eğer seni ışıratmasam bir baxtni bir qo'yshanda topmas idim. Eğer seni ışıratmasam dağlarımda motor bo'lib otmas idim. Eğer seni ışıratmasam dağlarımda motor bo'lib otmas idim. Eğer seni ışıratmasam bir baxtni bir qo'yshanda topmas idim. Rifatning aytgan so'z jirna Firzar Murtazin jon kiritgan. Inim sen bo'ldirasan ayda ishlik ali shushu jirna degan taqdimidan Rifat albatta bosh torta olmagan. Jiri o'ngishli kelib chiqdi. Shunga klipda tushirga bo'ldim. Jir ustida ishlangan komandim aybat. Ammo ishda birdamlik bek muhim. Rahmat barliq bo'lishgan ishlashgan do'stlarima degan jili so'zlarin o'zining birdan fikrlashlarına Rifat yetkirib qoldi.
Артына әйткән сүзләр бар, уйламыш әйткән сүзләр бар. Уйлап, ләкин чынлап әйткән сүзгә тешне кыса-кыса түзгәне бар. Күңел эретерлек сүзләр бар, ширдән терелтерлек сүзләр бар. Гомер буе йөрәк түрләрендә саклап йөртерлек. Инде кишешләр барды. Торулы. Күңел эретерлек сүзләр бар, ширдән терелтерлек сүзләр бар. Гомер буе йөрәк түрләрендә саклап йөртерлек сүзләр бар. Oğlum sileşesi var. Selam. Kilem elbette. Atik. Min bugün koyup durmam. Oğlum. Ят кешене bir сүз үз итә, кай чакта авыр bir сүздән дә яшәр өчен көч һәм дәрт бетә. Күңел эретерлек сүзләр бар. Туган көнегез белән сезне. Сезгә барысы өчен дә бик зур рәхмәт. Sen hatırlıyorsun. Oğlum onu. Саклап йөртерлек сүзләр бар. Исәнмесез, хәерле көн, эфирда мин Рифат Зарипов. Бүген олы хөрмәткә лаек укытучыбыз Шәмсия абый Сафиуллинның туган көне, юбилее. Сезне бүгенге шушы матур юбилейгыз чын күңелдән тәбрик итәбез. Әрем әшеседәй сүзләр бар, балдай татлы телле кешеләр бар. Айлар, еллар гасыр югалмаган, эз калдырган изешләр бар. Күңел эретерлек сүзләр бар, ширдән терелтерлек сүзләр бар. Гомер буе йөрәк түрләрендә саклап йөртерлек сүзләр бар. Күңел эретерлек сүзләр бар, ширдән терелтерлек сүзләр бар. Гомер буе йөрәк түрләрендә саклап йөртерлек сүзләр бар. Гомер буе йөрәк түрләрендә саклап йөртерлек сүзләр бар. Саклап йөртерлек сүзләр бар. Чиратта салават һәм гүзәлем. Әлбәттә инде татар эстрадасын күптәннән җырлы гаиләбездән башка күз алдына китереп булмый. Алар үзләренең кабатланмас моңлы тавышлары һәм харизмалары белән һәр концертны дер китерәләр. Музыкаль биеклек тапшыруында да алар 2019 елның иң кайнар хитлары исемлегендә "Мин сине озак эзләдем" җыры белән экраннарыбызда салават һәм гүзәлем. Хуш дигәндә өмөтем, кинәт сине таптым. Күңлем шешкә атты,
Hazır hiç kimge de bilmem meni seni Kızgı aşık jillerde Canım üşütmemin seni hiçbirde Oy bulutu nerede Yalnız kaldırmamın irken bir günde Yalnız kaldırmamın irken bir günde Seni zat özledim Özlep kaldı gözlerim Dalsa da gözlerim Dolmadı yüreğim Şaşıp yaratkanda seni seygenim Kızgı aşık jillerde Canım üşütmemin seni hiçbirde Oy bulutu günlerde Yalnız kaldırmamın irken bir günde Kaldırmamın bir günde Men seni zat özledim Yirak kaldı izlerim Her bir nazlı sözü Ver işiti işim Canım birirge de sina minezir Kızgı aşık jillerde Canım üşütmemin seni hiçbirde Oy bulutu günlerde Yalnız kaldırmamın irken bir günde Yalnız kaldırmamın irken bir günde Bir günde Әбри жырының тамырлары Балташ якларыннан килә. Дәү абыем шигырьләргә бик тәнкыйтьчән карый. Сирәк шигырьләрне генә үз итә. Мин үзем дә шундый шигырьләрне озак сайдым. Тапталмаган эчтәлекле шигырьләр эзлим. 3-4 ел элек ул миңа шушы шигырьне җибәрде. Энем карап кара әле берәр роман тумасмы икән диде. Укып чыктым да саклап калдым. Көйләп йөри башладым. Мин акрын җырларны озак язам. Штамп яратмыйм. Шулай 2 ел кили торгач ниһаять шушы вариант туды ди. Әйдәгез эштең нәтиҗәсен дә бергәләп карыйк. Ну 20 артымнан. Яратасыңмы? Яратам. Хәзерге дөньяда мәхәббәт мөһим түгел. Мөһим. Bu jırama koştum şişme mımın
Бу жырыма куштым таң нурын, мәхәббәтне куштым аз булса да, сагынуның куштым сабырын. Бу жырыма куштым җилләр шавын, куштым азрак яшен чаткысын. Сөю ләззәтеннән шак-шак кына, сөю газабының яртысын. Яртысын мин сиңа калдырамын, бәлки мине бер чак аңларсың. Минекедәй җаның сызлаганда, син дә бер көярсең, янарсың. Син дә бәлки шул чак тоярсыңдыр, ялгыз янып, ялгыз сөенеп. Кермә күңелемә, мин бикләндем, уртак бүлдем янып көюне. Яртысын мин сиңа калдырамын, бәлки мине бер чак аңларсың. Минекедәй җаның сызлаганда, син дә бер көярсең, янарсың. Алло, милый, ну чё ты где? Эй! Урталайга бүлдем, сиңа бирәм янган утларымның яртысын. Күңелеңдә маяк итеп сакла, минем сөюемнең яктысын. Мин түзәрмен, түземлеләр түзә, янып кабат көлдән терелә. Anlatırmın tик үтенәм шуны, күңелемә бүтән үрелмә. Мин түзәрмен, түземлеләр түзә, янып кабат көлдән терелә. Anlatırmın тик үтенәм шуны, күңелемә бүтән үрелмә. Anlatırmın тик үтенәм, күңелемә бүтән үрелмә. Елның иң кайнар хитларын без сезнең белән билгеләп уздык. Кемнәр үзләрен бу исемлектә тапмады, димәк сезне яңа 2020 елда яңа клиплар белән TMTV каналында көтеп калабыз. Шуның белән мин Рамил Шәрәфиев музыкаль биеклек тапшыруын йомгаклыйм. 2020 елда бары теләгән изге теләкләрегез тормышка ашсын. Исән сау булыйк. Чао!